Ихтибар балалар профилактик чара кысаларында үткәрелгән бәйгедә район мәктәпләреннән 8 яшьтән алып 13 яшькә кадәрге 60 бала катнашты. Бу конкурста укучылар бик теләп катнашалар. Бу инде чыннан да бик кирәк. Шундый белән алар юл йөрү кагыйдәләрен дә тагы бер тапкыр кабатлыйлар. Мин инде телим барлык балалар да җәйге ялларын исән-имин үткәрсеннәр иде. Әлеге конкурс инде безнең балалар каникулга китәр алдыннан шушы юл йөрү кагыйдәләрен тагын ныграк үзләштерсеннәр өчен уздырыла. Бәйгенең җәйге каникуллар алдыннан үткәрелүе очраклы түгел. Юлларда балаларның иминлеге беренче чиратта булырга тиеш. Моны даи инспекторлар да кисәтә. Әниләре, әтиләре эштә булганда балалар велосипедтар белән, скутерлар белән чыгып китәләр. 14 яшы тулмаган балаларга һәм 16 яшы тулмаган балаларга скутер белән велосипедтар машина йөрү юлларында йөрергә тыела. Әти-әниләре балалар скутерлар, мотоцикллар сөрөй дип, мотоцикллар сөрөй дип, аларның үзләренең яшәенә туры килгән велосипед һәм мотоциклларны сыннары. Скоро будет у нас летние каникулы, так что мы должны эти правила дорожного движения соблюдать. Рәсем ясаганда әле рәсем генә ясамыйлар бит, шул вакытта юл йөрү кагыйдәләрендә кабатлыйлар. Ул безнең өчен бик тә кирәкле фактор. Чөнки безнең ул вакытта җәйкене хәзер балаларны бит инде урамга чыгарып җибәрдек. Җәйкене аларны караучы да юк. Ярыла инде кышкене укытучылар килеп карап торалар. Шуңа күрә юл йөрү кагыйдәләрен белү бик кирәк. Балалар асфальтта җәяүләрнең һәм машина йөртүчеләрнең үзара хезмәттәшлеге темасына рәсемнәр ясады. Мин төп пассажир, безнең дустыбыз светофор, куркынычсыз зебра, юл билгеләре безнең дусларыбыз исемле номинациядә җиңү яулаган балаларга юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Мөслим һәм Сарман районнары бүлегеннән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Ихтибар балалар профилактик ойлы кысаларында 1 июнь балаларны йоклау көне уңаеннан бала төп пассажир исемле профилактик акцияда үткәрелде. Кечкенәләр куркынычсызлык кайышларын даими кулланырга һәм балаларны автокреслода йөртергә дигән өндә белән чыкты. Чара барышында транспортта балаларны йөртү кагыйдәләре тикшерелде. Районның ЮХИДИ бүлеге җитәкчесе Феликс Магданов һәм юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Сарман һәм Мөслим районнары буенча җитәкчесе Алсу Сиддикова кагыйдәләрне төгәл үтәгән шоферларны тәбрикләп бүләкләр тапшырды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.